Сәлам, мин Алия Валеева. Иң шәп өлкән Айдаман, ул беренчедән лидер, икенчедән бик яхшы оештыручы. Шулай ук бик таләпчән булырга тиеш. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк ул мәхәббәт. Мин Асылзәлия. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк ул Бала шатлыгы. тормыштагы казанышым, Оста җитәкче булу. идеаль өлкән Айдаман ул Мин Гөлия Мухтарова. Өлкән Айдаман төрле ситуацияләрдән чыгу юлын таба белергә тиеш. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләгем, Ул ихлас елмаю. иң зур казанышым тәҗрибә. Мин Диләрә Халитова. Буыннан буынга авылыбызның рухын тапшыру. Сәлкешләрдә биләр җирдә карата мәхәббәт тудыру. Бу өлкән Айдаманның эше. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләгем ул аларның хыялый күзләрен күрү. Иң зур казанышым Айдаманнар ярышында финалга узу.